Хәерле кич, дуслар. Бүген 30 декабрь. Сездә ничектер кәеф юк. Бернинди яңа ел бәйрәме, яңа ел кәефе юк. Минем котлыйсы килә яңа ел белән егетләрне, безнең илне яклаган, безнең илне саклаган егетләрне. Бүгенге көндә кемнәр шушы ачы салкында окопта яталар? Бүгенге көндә кемнәр бүген гаиләсеннән, туганнарыннан, әти-әниләреннән ерак? Егетләр, сезне якынлашып килүче яңа еллар белән котлыйм. Исән-сау кайтыгыз. Имгәнмичә кайтыгыз. Илләребез тыныч булсын. Мин инде иртәгә, дөресен әйткәндә, бәйрәм уздырмыйм. Мин иртәгә ике эш алдым. Шушы эшләгән акчага алып бирәсе килә егетләргә квадроцикл. Егетләр, рәхмәт сезгә. Сез чын геройлар. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт әти-әниләргә. Рәхмәт шул егетләрнең гаиләсенә. Бик, бик күп егетләр гомерләрен бирделәр. Безнең авылдан 35 егет китте, Түбән Норлат авылыннан. Бүгенге көндә дүрт егетебез батырларча һәлак булды. Шуңа күрә шушы үлемнәр әз булсын ие. Имгәнүләр булмасын ие. Исән-сау егетләребез кайтсын ие. Егетләр, бәйрәм белән сезне. Чын күңелдән. Ә яңа елны, Алла теләсә, флаглар күтәреп, сез кайткач, уздырырбыз. Победа будет за нами. Бәйрәм белән, егетләр, чын күңелдән.